Марам, сіз қазіргі вақытта нендей орманда болырға телейсіз? Мен 10 жылдан сенің білен бұйыл ұтатқан орманда боласым келе. Қызықлы. Біз не үшін орман турында сөз қозғаттық? Біздің қалепне қарағыз. Біз сізні орман дүниясына алып барып қайтабыз. Кеттік. Айда, барабыз. Шундай бір хәл бар, мен аны дүнияда бір кішіге генә сөйләгәнем бар. Әти минем республиканский гвардияда полковник. Татарстанда 25% территориясы урманда булырга тиеш. Бала чакта һәм яшәш белән чакта мин үземне хәрби кеше дип күргән идем. 21 көн Стамбулга хәтле автостоп белән барып җиттем. 21 көндә. Әкият ул безнең чынбарлыкта була торган нәрсә дип уйлыйм. Сәлем, бұл қалеп тапшыруы. Һәм бүгін бізді қонақта Аммар Әл-Әнси. Аммар, хош келдің. Сәлем, исәнсез. Аммар Әл-Әнси үзен төрле яктан сынап, үзенә дөньяны төрле яклап ачарга омтылучы кеше. Мәсәлән, күптән түгел Республика дигән фильм төшерде. Дөньяның чисталыгын саклау, яңарту омтылышы бу. Һәм кешене уйланырга итерү. Аммар, сиңа сораулар бик күп минем үземнең. Әмма беренче сүзне яшьләргә бирсәк дөресрәк булыр. Сез аларга. Аммар абый, сез җырчылар гаиләсеннән, ә менә сездә җырчы булу сәләте, теләге сездә дә бармы ул? Рәхмәт. Бик кызык сорау. Чөнки бала чактан мин беренче тапкыр сәхнәгә 3 яшьтә чыктым. Сеңлем белән, юк, миңа 4 яшь, сеңлемә 3 иде. Беренче тапкыр Дәвәнинең юбилейда чыктык сәхнәгә, җырладык. Ул архивта бардыр бу видео. Әйе, бар. Әйе, ул шундый күп таралды интернетта бу видео. Әйе, кичкенә генә сез аны. Шуңа күрә инде әлбәттә шундый планнар бар иде. Миндә түгел инде, Дәвәниләрдә күп кешеләр инде уйладылар, без дә шул юлдан барырбыз дип. Сеңлем минем җыр белән шөгыльләнә, ләкин мин үзем башка юлдан киттем. Мин башка юнәлешкә укырга кердем, аннары эшмәкәр булып эшләп киттем һәм шул юнәлештән барам. Монсы әнинең ягыннан, җырчы дигән, бездә дә патрулда иде. Әтиң ягында мин укыдым, синең әтиң хәрби кеше, бабаң да хәрби кеше булган бугаймы? Алар шундый хәрби, шундый династия дип әйтик, чөнки Йәмән дигән ил. Әти минем республиканский гвардияда полковник, бабам флот җитәкчесе, әтинең ике бер туганы авиацияда зур генерал булып эшләде. Бабаларының әтисе дә шулай гаскәр кешесе. Анда президентларга хәтле имам дип аталды илдә беренче кеше. Шуның сакчысы булды. Шундый хәрби династия дип әйтик. Һәм миндә үземдә дә шундый планнар бар иде. Мин мәктәптән соң шул гаскәргә барам дип теләдем. Аннары военный медицинага өйрәнергә теләдем. Шул яктан барырга шундый исәп бар иде. Ләкин минем күрәсез йөздәге тап, шул тап аркасында армияга алмадылар. Военкоматта аларның бар шундый специальный схемалары, кая родимое пятно булса, шундый тап, мин булса, шул кайбер җирләрдә шул кешеләрне алмыйлар. Имеш каска трет, ничек тә шәйди. Әйе, каска кырырга мөмкин, һәм шуннан шундый заражение китсә, шуңа күрә алмадылар. Һәм бу минем шундый зур депрессия булды беренче курста. Мин беренче курстан соң тагын военкоматка бардым, гаскәргә барырга бик теләк зур иде. Икенче курстан соң ләкин инде аннары килештем һәм ниндидер үземә яңа юллар изли башладым. Чөнки бала чакта һәм яшәш белән чакта мин үземне хәрби кеше дип күргән идем. Кызык. Әмма бу сиңа димәк, син бәлки башка өлкәдә тагын да зурак уңышка ирешә аласыңдыр бәлки. Бу көнгә мин моңа бик шатмын. Чөнки хәзер ничә еллар үткәч мин башкача бөйләргә карыйм. Мин тулаем сугышлар булмаса, гаскәрләр булмаса, бу дөнья күпкә матурлык булыр иде. Һәм бу бөтен безнең зур ресурслар алар армияга, яңа сугыш корылларына куллана, һәм бөтен ресурсларны башка әйберләргә куллансак, безнең дөнья күпкә матурлык булыр иде. Сезнең балачактагы берәр нинди якты хатирәгез калган бармы? Шундый бер хәл бар, мин аны дөньяда бер кешегә генә сөйләгәнем бар. Ул минем өчен шундый бик озак еллар шундый миңа бик тәэсир иткән хәл дип санадым. Ул минем әтием белән бәйле. Мин бүген аны зур аудиториягә бәлки сөйләрмен, чөнки ул сер әйбер түгел. Ул шундый кызык
Дип әйтергә дә була бу хәлне, ләкин ул миңа тәэсир итте балачакта, һәм сез әйткән кебек минем характерга бер тәэсир итте. Мин балачакта сәгать бер 5 яшь миңа булгандыр, акробатикага йөрдем. Һәм без анда канат белән өскә мендек, һәм шуннан паралонга сикергә тиеш идек 5 яшьтә. Ә мин мендем дә сикергә бик каты курыктым. Һәм аннары кире төштем. Канатка кире килдем дә кире төштем. Бу хәлне әтием күрде ишектән торып. Һәм тренировка беткәч, bütün балалар киттеләр раздевалкага, әти мине кире өскә мендергә кушты. Мин мендем, әле аңламадым нәрсә өчен. Ул әйтә, хәзер сикер. Мин әйтәм, юк, сикермим, сикер. Һәм мин анда бер 15 минут элеп торганмындыр. Уже куллар арды. Ул миңа әйтә, син төшсәң, мин сине барбер синең белән бергә өскә менәм, син барбер сикерәчәксең. Һәм ул мине шулай. Полковник. Ну, шул полковник, гаскәр кешесе. Бәлки катарак дип әйтергә булармын ди хәлне. Бер яктан бу шундый, ничек дип әйтим? Бу бит инде барбер кеше үзе курыкса, бу бит аның ул бит барбер бу курыктан эшләтеп булмый, ләкин ул бу куркудан чыкса, бу аңа шундый зур үсеш. Һәм ул чакны ул миңа кычкырыбрак бәлки әйткәндер, ничектер, мин барбер сикердем. Ә синең куркуың биттеме аннан соң? Беләсезме, мин шундый кызык нәрсә, мин куркырга белмим. Шуннан соң. Мин куркуның нәрсә икәнен аңламыйм. Һәм бу яхшы дип әйтмим. Чөнки чынлап та ул курку бар, ләкин эчтә. Ә мин үземә аны чынлап та аның бар икәнен үзем белән бәлки кайчакта чын түгел. Чөнки мин үземгә бу куркуымны күрсәтергә рөхсәт итмим. Шундый блок туды дип әйтим. Ләкин күп еллар соң мин бу фикерне уйлап, бу тарихны исемә төшереп, шундый фикергә килдем. Бәлки мин әтигә барбер рәхмәтлемен, чөнки ул курку белән ниндидер эшләргә миңа шундый корал бирде. Һәм күп еллар узгач, мин бу тарихны күп тапкыр уйлагач, мин инде башка як белән бу кардым һәм үземгә куркуның начар булмау икәнен аңладым да, һәм хәзер яңадан куркырга өйрәндем. Менә шундый сер. Кызык, рәхмәт. Шундый серләр белән бүлешкән өчен. Хәзер безнең шундый кичкенә генә уен. Монда менә төрле сүзләр һәм алар синдә нинди ассоциацияләр тудыралар. Бәлки инде истәлек, хатирә менә, мәсәлән, курку дигән сүздән бәлки синең шушы искә төшкән булыр идеме. Менә берничәсен булса да алып, кызык синең фикерләр. Кызыл. Кызыл. Бу мендәр кызыл беренчедән янымда. Бик кызык. Монда төрле төсләр. Кызыл мендәр минем янымда һәм кызыл төште. Кызыл минем өчен ут. Ут шундый кешедә ичендәге ут, эссе ут, безнең ниндидер энергия, ниндидер нәрсәдер, ниндидер дәрәҗәгә ирешү теләге, бу бөтенсе шундый утның символы минем өчен. Шәт, рәхмәт тагын. Тагын? Анда күп. Туфрак. Кызык, бүген стихияләр көне. Җир, туфрак. Туфрак инде без туфрактан чыктык, туфракка кайтырбыз. Бу инде безнең шундый әни белән ассоциация дип әйтик, туган җир белән ассоциация. Умай ана җир бит безнең шундый алдан без аннан ризык алабыз, без анда нәрсәдер үстерәбез. Менә кызык без фильмга соңрак киләбез, ләкин барбер анда шундый бер кызык фраза бар иде башта. Урысча әйтим, шундый бер Наҗип исемен соңрак әйтермен, ул әйтте, леса — это стихи, которые пишет земля на небе. А мы потом срубаем эти деревья для того, чтобы сделать из них бумагу и написать на них свою пустоту. Безгә туфрак ул бөтен безнең җир байраклары, бездә нәрсә бар, бөтен туфрактан чыккан. Әкият. Әкият. Ну, мин беләсезме, мин фантазер дип әйтергә була. Мин әкиятны чынга оштырырга була дип ышанам. Шундый романтик, шуңа күрә әкият ул безнең чынбарлыкта була торган нәрсә дип уйлыйм. Алайса, әкият ул чынбарлыктан туа дип әйтергә мөмкин. Чынбарлыктан туа, безнең башта фикерләрдә йөри, һәм кире без үзебез эшебез белән кире чынбарлыкка аны ыштыра алабыз дип уйлыйм. Без әйтеп киттек инде, Амар төшерде Республика дигән фильм, аның ул урманнар турында. Кичәнең премьерасы булды. Хәзер башта трейлерын карап китәбез, аннан соң шул турыда сөйләшәбез. Последствия есть, а мы о них не знаем, нам никто про это не говорит. Мы вам расскажем. Вот лесному хозяйству мало пропаганды. Это новый вызов для человечества. И
Это новая ступень в его эволюции. Кеше ул премьера булды. Беренчедән фильмны карадык, бер ләззәт алдык һәм күп информация алдык. Икенчедән, аннан соң безнең анда фильмда катнашкан бөтенсе килгәннәр иде һәм шундый сөйләшү булды. Шундый кызык. Менә сез анда булсагыз иде. Ул шундый кызык иде. Һәм Амар, хәзер сиңа сорау, ничек туды, ни өчен урманнар турында? Ничек фильм төшерергә гомән уйладың син? Һәм ни өчен нәкъ менә урманнарга тукталдың? Мен табиғатны, урманларны балашақтан, мәктәп шырынан яратам, ләкин инде белги 4-5 ел элек мен акцияларда катнаша башладым, кем урманнарны утырта. Берничә төрле төркем белән бардым, утырттым, ел сайын, елына бәлки 4-5 тапкыр чыктым. Һәм миңа шундый ләззәт тудырды, волонтерлар белән ая. Шундый акциядә катнашу миңа шундый ләззәт тудырды. Мин аннары энекәшне алдым, әниләр белән, дуслар белән дә чыкканым бар. Аннары үзем утырта башладым. Бездә авылда кичкенә генә җир бар, анда ниндидер сирәк агачлар утырта башладым. Үземә шундый хобби кебек булды. Хәзер бездә анда, мәсәлән, грек чикләвеге үсә. Ул бездә Татарстанда гомумән үсми торган агач. Ләкин ничектер без аны хәзер нитә, безнең кышны төзә торган формага китерә алдык дип ышанам, чөнки ул инде 3 кыш торды. Хәзер менә 4нче кыш. Алла берсә чыгыр дип уйлыйм. Һәм ул чыкса, да аның чикләвләре булса, без бу чикләвләрне утыртсак, алар инде безнең климатка яраклы шыдан була дип уйлыйм. Шундый кызык эксперимент инде үземә. Ул миңа бу мәсьәлә, миңа агачлар мәсьәләсе кызык күптән. Һәм без инде уйлый башладык, моны ничек киңәйтергә була. Чөнки мәсәлән без табигатьне өйрәнгән галимнәр белән аралаша башладык, алар әйтәләр, Татарстанда 25% территориясы урманда булырга тиеш. Алай булса, без инде шундый яхшы климат булачак, безнең авыл хуҗалыгына яхшы була, шәһәрдә кешеләргә яхшы була, экология мәсьәләсе яхшы. Җир суларга. Ләкин бездә бүген 17-16% дип әйтәләр. Димәк 9% җитми. Без саный башладык. Бу 600 мең гектар. Бу 6000 километр. Квадратный километр, 6000 квадрат километр. Бу бик күп, бу 2 Арча районынан күбрәк. Арча районы 2,5 километр. Мин булай үземә карадым, бер район 2,5 чакрым, мәсәлән, Арча районы. 2 районнан да күбрәк. Бу бик күп җир. Аны ничек утыртырга? Хөкүмәт бу эшне эшли. Без урманчылар белән аралаштык, алар күп утырталар, ләкин алар күп елларга китәчәк. Волонтер группалары шулай ук мондай зур максатны үзләре эшли алмый. Бу бик зур максат. Һәм без уйладык, что монда инде бик күп кешеләр бу мәсьәләгә кертергә, кушылырга тиешләр. Аларга ничектер чыгарга кирәк. Һәм шуңа күрә шундый фильм идеясы туды. Ничектер зур аудиторияга чыгып, аларны бу эшкә үндәргә, аларны ничектер илһамландырырга. Һәм менә шулай итеп бу фильм башланды. Ул бездә 2019 елда идея килде. Без аны башлаган идек. Ничектер авыррак барды, ләкин менә ниһаять без аны 2021 елда битердек. Һәм кичә менә беренче тапкыр күрсәттек. Хәзер аны интернетка куярбыз һәм инде аны ничектер популярлаштырып, шул урман эшенә кешеләрне чакырбыз, өндербез дип ышанам. Менә 300 һәр кеше 300 агач утыртса, ул шушы Татарстан өчен дим, или гомумән дөнья буенча иде? Ул гомумән дөнья буенча. Мәсәлән, дөнья буенча һәр кеше, без санадык күпме кеше бар, һәр кеше 300 утыртса, һәм без әле санадык 300 агачның һәр берсе кайберләре кибә, кайберләре сыныла, там ниндер процентын алып куйык, һәм калган агачлар алар инде безгә Швейцариядә зур шундый исследование булды. Алар карадылар, ничә агач кирәк дөньяда, бөтен углекислый газны җыер өчен, табигатькә шундый файда китерер өчен, һәм шуны хәтле агач килеп чыга дип санадык. Ой, бу бит шундый зур яхшы идея. Менә монда сез утырасыз, яшьләрдә. Ягъни безнең җир хәзер ул чынлап та ул авырый башлады инде. Аңа хәзер бик авыр, һәм без аңа булыша алабыз, һәр кеше 300 агач утыртса. Шуңа күрә бу турда уйлана аласыз. Монда беләсезме ничек? Агач утыртырга. Монда бик кызык. Без уйлыйбыз, без табигатькә булышабыз дип, без җиргә булышабыз дип. Чынбарлыкта бу безнең ничек дип әйтим, бу безнең әз генә
Biz özümüzü zora күрәбез bunday fikirler белән. Шын барлыкта bu табигатькә бик кирәк түгел, җиргә бик кирәк түгел, bu безгә кирәк. Чөнки без булай эшләмәсәк, җир ул барбер табыр нидер, ничек менә бездә астрофизик булды, ул әйтте, без кешеләр китербез дә, җир үзе нормага килер. Ул табыр нидер улар. Ләкин монда бит инде сорау безгә үзебездә бу җирдә исән калу турында. Там инде җиргә дә булышырга шундый нидер гармония табырга, без дә бу җирдә яши алабыз, нидер үз максатларыбызга ирешеп, һәм җир дә үзен яхшы хис итсә, бу безгә шундый среда обитания дип әйтик. Менә шундый максат дип әйтик. Аннан соң бер кыз анда фикер яңгырады, менә бер зур агач бит анда име, ул 3 кеше мәсәлән анда бер гаиләне, бер балалы гаилә өчен, мәсәлән, ул кислород белән 1 ел буе туендыра ала мәсәлән аларны, име. 3 кешене, бу безнең кызык бар бит татарда, үй сал, агач утырт. Ягъни син агач утыртып, син мәсәлән үзеңнең гаиләң өчен кислород тудырасың дигән шундый. Кызык идея. Кызык име, әмма 2 бала икән, 2 агач анда мәсәлән, шундый кызык бит менә безнең халык белмичә әйтелгәндер, аны уйланып әйтелгән әйбер булгандыр ул. Кислород китерә, аннары тамырлары белән ул җиргә тәэсир итә. Агачлар күп булган җирдә иңешләр, шишмәләр чыга. Кичә менә Харис Гадинович Мусин башка галимнәр булдылар. Алар бу мәсьәлә турында бик күп кызык әйберләр сөйләделәр. Агачларның тәэсире безгә һәм табигатькә бик зур. Аны озак итеп сөйләргә була. Бу бик кызык тема. Сез дә ачып укый аласыз. Менә ул YouTube'да чыгачак ул фильм. Менә хәзер 1-2 көндә чыга. Мин сезгә карарга тәкъдим Сылтаманы җибәрербез. Аннан соң инде урманда утырта башлыйбыз. Менә без апрельдән башлап, хәзер инде бездә күп планнар утыртырга. Сезне дә чакырабыз, барыгызны да әйдәгез бергә барып утыртык. Апрельдән башлап, сентябрьгә, октябрьгә хәтле утыртырга мөмкин була. Инде иң яхшысы җәен, язын утыртырга. Язын һәм көзен. Язын һәм көзен. Аннан соң менә шәһәрдә яшәгән кешеләр без сорадык, анда үзебезнең ишек алдына утыртырга ярыймы? Ярый. Утыртырга. Нигә агачлар утыртырга икән? Дарья Талаенкова булды, заместитель главного архитектора Казани. Ул әйтте, рөхсәт бар, утыртыгыз, үзегезнең үй яныгызда утыртсагыз була. Ләкин ул алар инде әйттеләр, тополь булса яхшы, сирен булса яхшы, нинди агачларында, миләш, әйттеләр, нинди агач булса яхшы. Сезнең әтиегез Йәмәннән икән. Менә ничек уйлыйсыз, гарәп халкыннан нинди сыйфатлар сезгә күчкән? Кызык. Бу мәсьәләгә күп уйладым. Бу бик гарәп халкы бик кызык, ул бик борынгы халык. Ул дөньяда аның тарихын карасаң, ул Йәмәнне карасак, анда берничә мең ел элек инде ниләр платиналар салдылар. Дөньяда иң беренче платиналар шунда салдылар. Бик борынгы шундай цивилизация дип әйтик. Һәм беренчедән ул инде ничек дип әйтим, дөньяга әз генә башка яктан карау. Ул гарәпләргә генә хас түгел, җирнең башка илдән килгән кеше ул барбер башкарак карый. Һәм миңа барбер әтидән дә ул әз генә килде, мин мондагы булган нәрсәләргә төрле яклардан карыйм. Мин үзем Татарстанда үстем, татарча сөйләшәм, урысча сөйләшәм, урыс мәктәбен битердем, урысча университетта укыдым. Мин инде Россия кешесе тулаем. Ләкин барбер әтидән тәрбия белән килде, ул төрле яктан карау. Һәм ул шундый сыйфат бар дип уйлыйм. Икенчедән шул кыю дип әйтик, чөнки әти гаскәри, Йәмәндә шундый кыюлык, ул бик зур авторитетта шундый дип әйтик. Бу мәсьәлә нәрсә тагын? Ниндидер этика дип әйтим барбер, ул гарәпләргә хас әйбер. Безнең интернеттан килгән сорау булса, Арыслан, берәрсен укысаң әйбәт булыр иде. Аммар фильм төшенгән дип ишеттем. Сез тагын нәрсә белән шөгыльләнәсез? Экология буенча хәзер беренче проект бар. Мин 4 ел элек яңадан егә бирдем. Специаль һәм экологка укырга кердем. Бу мәсьәлә белән тиң эшләр өчен экологка укырга кердем. Хәзер мин 3нче курста укыйм, Санкт-Петербургта, заводчикада. Менә хәзер бер эш атнадан мине яңадан сессия башлана. Мин инде шундый олырак, мин әлбәттә мин яшь, ләкин студент өчен мин олы. Студентлар өчен. Ләкин барбер мин менә укырга кердем яңадан эколог, чөнки бу нәрсәне тирән яхшы белергә телим. Шуның белән шөгыльләнәм, өйрәнәм, күп укыйм, экология, урманнар турында.
Biz хәзер менә бу урманнан тыш башка проектлар бар. Без хәзер акселератор ясыйбыз. Чөнки мин үзем бизнес белән күп еллар шөгыльләнәм. Без хәзер стартаплар җыябыз. Эко стартаплар һәм алар өчен акселератор ясыйбыз. Төрле фикерләр җыябыз да. Бу командаларны өйрәтәбез һәм алардан инде зур проектлар үстерәбез. Шуларга финансирование табабыз. Менә шул проектны хәзер мин тулаем, шуның белән шөгыльләнәм. Эшмәкәр эшем бар, төрле юнәлешләрдә эшләгәнем бар. Тагын нәрсә? Хоббиларым бар. Мин атта йөрим, спорт белән шөгыльләнәм. Күргәндем синең фотографияңа сырган туган әле. Шундый. Эшмәкәр дигәндә син нинди өлкәдә эшмәкәр? Беренчедән декорациялар ясыйбыз. Мин үзем агач эше белән эшләгәнем бар, плотник булып эшләдем, шуны өйрәндем. Безгә декорациялар заказывать итәләр һәм без Татарстанда төшергән фильмнарга декорациялар ясыйбыз. Мәсәлән, Илшат Рахимбай өчен фильм ясадык, аннары хәзер Ибн Фадлан турында Татарстанда фильм төшердек, шуның өчен декорациялар ясадык. Аннары шул иҗади якта Татарстанда бер лейбл бар иде, шуның белән эшләдек. Без анда инде шул алар белән бергә тоже бизнес инде ясадык. Төзелеш эше белән шөгыльләнәм. Төрле проектлар бар иде. Менә бүген без хәзер шул акселераторга күчтек һәм инде мин башка проектларны бетерергә тырышам, үземнең фокусымны, үземнең бөтен вакытымны бер юнәлешкә җир өчен. Бер байлык бар, янмый, карак та урлый алмый, төшеп тә югалмый. Бәхет. Бәхет булсын. Минемчә бу сорауга бу табышмакка күп җаваплар таба була. Бу җавап белем иде. Белем, шәп тагын да яхшырак. Акыл дигән җавабы да бар. Менә монсын инде, менә монсын син белергә тиеш, беләсең дип беләм. Бабай бүреге 100 ямау. Бик кызык тоелды менә бу табышмак. Бабай бүреге 100 ямау. Моны күз алдына китерә. Бу битмә инде сорау. Бабай бүреге 100 ямау. Менә бүрек ул менә мондыйрак, бүрек шундый бүрек. Һаманда ямаулар. Әйдәгез помощь зала. Звонок другу. Belki sizdə fikirlər vardır. Hər məktəbdə var o. Bəlkə İgizdə nə hər kişinin vardır hələ. Birinci hərfini aytdınız. G. G. Hər məktəbdə var G-ға əybir. Мен дұрыс күрсәттем. Глобус. Әйе. Сез автостоп белән күп кенә илләргә баргансыз икән. Бу сәяхәт сезне ничек үзгәртте? Иң ошаганы һәм ошамаганы нәрсә булды? Шәп, рәхмәт. Ничек үзгәртте? Беренчедән мин шундый кызык әйбер үземә аңладым. Миңа 21 яшь иде. Мин аңладым, бөтен дөньяда да, бөтен җирдә дә яхшы кешеләр бар һәм алар күбрәк. Мин шундый нәтиҗәгә килдем һәм бу минем өчен шундый зур байлык булып, мин үзем дә хәзер дә бу нәтиҗә белән яшим. Бөтен кайда гына булмасам да, миңа күп яхшы кешеләр очрады һәм алар күбрәк дип уйлыйм. Начар кешеләрдән күбрәк. Нәрсә ошады? Миңа бик Грузия ошады. Мин Грузиядә булдым, андагы таулар, андагы табигать, андагы кешеләр искиткеч. Мин аны бик яратып күрдем. Нәрсә ошамады? Ошамады Грузияда берничә сәгать сусыз юлда бару, бер машинасыз арып, менә шунысы ошамады. Кызык. Ул кызык булды, чөнки кайчак берничә сәгать, 4-5 сәгать барасың тауда, юлда, ләкин бер машина очрамый. Мин хәтерлим, мин булай су эчтем, миндә шундый фляжка бар, суны эчтем, соңгы йотым, анда су битте, мин аны менә булай барып төшердем, бер тамчы җиргә төште дә, һәм шундый иттереп испарился. Менә фильмдагы кебек момент. Уң якта таулар һәм меңләгән сарыклар атаралар. Сул якта шундый шүл кебек, шундый дала дип әйтик. Шундый күк, зәңгәр күк, бер болытсыз, иссе, шундый ул миндә әле дә күз алдыма китерәм, шундый матур табигать урыны һәм бер кеше юк. Һәм аннан соң машина очрадымы кайдыр? Әйе, беренче сәгатьтән соң кеше очрады, анда кызык, Кавказ җирләрендә, Кавказ илләрендә, анда безнең кебек түгел, анда һәр машина туктый. Син 1, 2, 3, 4 дип санамыйсың. Машина үтә икән беләсең, ул туктаячак. Андагы кешенең шундый ничектер зур күңеллелеге шуннан күренә. Менә син ничек ул менә син чыгып киттеңме? Син ничек алдан уйладыңмы, әллә кинәт кенә чыгып киттеңме син шул? Маршрут бар иде, минем шундый максат бар иде, мин теләдем шундый бер түгәрәк ясарга. Мин бу маршрутның яртысын гына үттем нәтиҗәдән, чөнки мин теләдем Стамбулга килергә, шундый Идилдән төшергә, юллардан аннары безнең
Төньяк Кавказдан узырга да Азербайжан, Дагестан аша Азербайжанга кирергә, ярты Азербайжаннан узып Грузияга, Грузиядан Арменияга, Армениядән тирәк Грузияга, Грузиядан Төркиягә, Төркиядән Кара диңгез буеннан Истанбулга хәтле, һәм Истанбулдан мин теләдем Болгарияга шундый бер ничек дип әйтим, корабль булсын, корабль белән күчергә, шуннан Румынияга, Румыниядан Украинага, Украинадан кире Россиягә. Шундый фикер бар иде ул 2013 ел. Ләкин мин Төркиягә хәтле, Истанбулга хәтле бардым. Болгариягә инде кире булмады виза мәсьәләсеннән. Миндә визаны ясап булмады. Һәм миңа инде самолет белән Истанбулдан туры Казанга кайттым. Истанбулга хәтле барып җиттең. Истанбулга хәтле 21 көн Истанбулга хәтле автостоп белән барып җиттем. 21 көндә. Кызык, син үзең теләгән, үзеңнең күңелең буенча син хәрәкәт итәсең. Дөресен шундый ирекле үстергәннәр. Ирекле итеп үстергәннәр, анысы дөрес. Безгә бик күп мөмкинлекләр бирделәр. Нинди безгә кызыклы инструмент булса, безгә әйтмәделәр, юк, син бит инде башладың бер инструмент белән шөгыльләнергә. Безгә башка инструментны сайларга рөхсәт бирделәр. Без башка спортка күчергә теләсәк, безгә шундый мөмкинлек һәрвакыт бирделәр. Һәм шуңа күрә без күп нәрсәне сиздек, тойдык, һәм инде күп нәрсәне бер моның плюсы бар, шундый күп кырлы кеше үсәсең, ләкин минусы бар. Син балачактан бер юнәлешне сайла алсаң, һәм шуннан узак китереп барсаң, син тизрәк ниндидер зур дәрәҗәләргә үсә аласың. Аның ике ягы бар шундый подходның, ләкин барыбер инде эчтәлектәге шундый азатлык ул инде зур нәрсә дип саныйм. Аммар абый, сез агачтан матур эшләнмәләр эшлисез дип ишеттем. Ә менә гомумән агач белән эшләргә каян килде бу теләк? Кызык сорау, ул да шундый кызык китап бар иде минем тормышта. Бу теләк каян килгәнен әйтә алмыйм, ләкин мин беләм, менә минем Дәвәнинең әтисе, ул бик шундый куллы кеше булды, күп нәрсә эшли белде, балта устасы. Бездә авылда бар аның эшләгән урындыклары, әйберләре, ниндидер кичкенә кашыклар, ниләр, шундый авыл кеше булса да, шунда алар бик авыр чорда яшиләр, сугыш еллары, ләкин ул моңа карамастан шундый бөтен әйберне матур итеп эшләде. Менә урындык күтәрер өчен түгел, ә күзне сукландырыр өчен ясады. Менә шундый подход белән. Бәлки шуннан килгәндер. Аннары минем Дәвәним бар бер иҗат кешесе, син инде өйрәнәсең бөтен нәрсәгә иҗат белән килергә. Хәтта гади әйберләрне ясаганда да инде матурлыгын күрергә өйрәнәсең. Һәм ниндидер ул миндә иштән булды шундый теләк, кул белән эшләргә өйрәнергә. Һәм мин плотник булып барырдым. Бик каты дусларым, туганнарым бик шок иттеләр бу минем шундый фикергә. Мин шундый ичимдәге тынлыкны тыйдым ул вакытта беренче тапкыр. Һәм хәзер шундый хисләр инде юк ул вакыттагы кебек. Ниндидер иштәге тынлык, син эшлисең, кешеләр белән аз аралашасың. Ул ниндидер шундый медитация состояниегә киләсең, шул кул белән эшләгәндә. Ул үзенә бер байлык. Ләкин мин вакыт узгач аңладым, бу минем юлым түгел. Мин барбер кешеләр белән эшләргә телим, мин диндер башка проектлар эшләргә телим, ләкин бу минем өчен шундый этап, кызык этап. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Мин зур фонд тудырга телим, эко проектлар белән шөгыльләнә торган. Мәсәлән, бик күп бар җирләр, кая инде бүген безнең табигать бик начар хәлдә. Аларны тудырыр өчен галимнәр кирәк, акчалар кирәк, кешеләр кирәк. Бу бөтенсен бергә җир өчен күп акыллы кешеләр бергә бу мәсьәләне чишергә тиешләр. Һәм менә бу фонд булса, ул шундый мөмкинлекләрне тудырыр иде. Шуңа күрә менә шундый зур максатым бар, менә без хәзер шуңа барабыз. Һәм бу акселератор шуның өчен беренче адым. Әгәр син шуңа баруын туктатмасаң, минемчә ул һичшиксез чынга аша торган бик реаль хыял. Мин дә шулай уйлыйм. Кале тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Амар абый, сезне тыңлау, сезнең белән аралашу бигрәк кызыклы булды ул. Сез бездән нинди тәэсир белән китәсез? Кәеф бик күтәренке, миңа бик ошады, шап сораулар, миңа бик кызык итеп үтте. Минем дә кайфым 100%. Сезгә килгәнегез өчен рәхмәт. Хушыгыз. Хушыгыз.